Паркларга жан керту, мин әйтеп киттем инде, монда мәсәлән Иске Таш тирәсендә зур гына майданчык бар, анда элекеге Казан чорыннан каберләнгән җир бит инде дип әйтәләр. Элек булган татар шәһәре, татар шәһәр мәдәнияте тирәлеген яңартырга тырышабыз, яңартар бистәсенә үткәрәбез аны, яңартар бистәсенә бәлки без шулай җан өрә алырбыз, анда яңа татар чараларына юл салырбыз шул рәвешле. Кимчелек ягын әлбәттә аны яңа урын булу, әле бүген безне күрәбез, кешеләр ул кадәр күп түгел, элекке еллардагыча түгел. Әмма миңа калса без киләсе елларда ниндидер бер системалы эшне дәвам итсәк, бәлки монда шанда безнең бик җанлы яңа татар фестивале буларак эшен дәвам итәр ул. Минем өчен беренче чиратта ул татар зираты. Миңа калса ул минем фикеремчә безгә ничек тә булса мөмкин кадәр күбрәк сәбәп бирергә кирәк ул урынга, ул безнең пантеон. Мәктәп укучыларына алып кирәк. Минем өчен минем тормышымда бик мөһим вакыйга булды. Минем беренче сыйныфта укыганда безне татар зиратына алып килделәр экскурсияга. Минем өчен ул булды шундый, белмим инде, фикеренең үзгәргән моменты, үземә яңа бөтенләй илһам чагына калган момент, татар шәхесләре белән бер уртак тел тапкан момент дип әйтик инде. Бу Җәдид фест шуның белән үзенчәлекле, безнең яңа татар бистәсе турында барамы да, бик кызыклы лекториялар, бик кызыклы экскурсиялар, һәм мин бик шундый сөендем. Ул экскурсияларга бик күп халык килгән. Димәк, әле безнең халык тарихыбыз турында уйлана һәм битараф түгел дигән фикердә. Ә инде ярминкәгә килгәндә, татар дизайнерлары ярминкәсе ул безнең кебек татар дизайнерлар өчен бик файдалы. Беренчедән инде без үзебезнең күңел түребездән чыккан эшләнмәләрне халыкка тәкъдим итә алабыз. Һәм алар да инде илһамланып кайтып китәләр. Әлбәттә, кеше әйтә, монда ерак барырга, бу шәһәр читендә, әмма үзәк бик якын. Кешеләр өчен бу яңа урын. Бер яктан минусы шул кеше белми торган урыны. Икенче яктан безгә яңа урыннарны популярлаштырырга кирәк. Яңа дип әйткәндә, яңа бистә ул бик яңа түгел, әмма аның мирасын күрсәтер өчен әлбәттә монда гына килеп аны күреп була. Һәм инде әйтергә кирәк, безнең атна буе фестивалебыз булды. Бу беренче тәҗрибә, шундый атна буе фестиваль ясау, кичләрен һәм төшке аштан соң безнең чараларыбыз булды. Кешеләр килде, бигрәк тә экскурсияларга кеше күп йөрде. Без мәсәлән шик куябыз 20 кеше килү, теге регистрация аша. Юк, кеше 30лап, 40лап кеше килә. Килә, хатирәләр белән дә уртаклаша. Минем өчен бик мөһим вакыйга булды. Монда яңа бистәнең аксакаллары, әбиләре килеп, ул хатирәләр белән уртаклашу, без белмәгән фактлар ачыкланды. Һәм хатирәләрне язып бардылар журналчыкка, анда кызыклы фактлар шулай чыкты. Әйтергә кирәк, яңа бистәдә бик күп актив нокталар бар. Алар бер яссылыкта эшләмиләр. Ничектер теге тоташ җирлек түгел ул. Коммуникация әлегә бер ноктаның икенче нокта белән юк диярлек дәрәҗәдә. Монда безнең мәдрәсәбездә инде 1000 еллык мәдрәсә, Иске Таш мәчете актив эшләр. Беренче гимназиядә яңа бистә музее бар. Монда институт, университетта инде биналары. Ричпорт үзе бер хазинә. Һәм яңа татар бистәсе зираты. Менә бу нокталар һәрберсе кызык, һәрберсе актив эшли, әмма тоташ теге эшли торган җирлеге коммуникация юк диярлек дәрәҗәдә. Һәм миңа калса, әгәр дә монда ниндидер иҗтимагый киңлек туса, бу барлык нокталар, актив нокталар тоташар иде һәм теге шундый синергия була алар иде. Безнең монда күп кенә инициативалар бар бу территория буенча. Мәсәлән, бар Исмәгыйль Гайнетдинов тарафыннан ясалган шундый кырылма зур водонапор су манарасы. Ул шундый шактый кызыклы стильдә ясалган. Менә анардан теге смотровая площадка, карау мәйданчыгын эшләп була. Бөтен яңа бистә күренә. Янда музей кинлегендә иштиреп була. Анарсын Майзут йорты җимерелеп бара, Мехчилар урамы башында. Ул нефть тарихы белән бәйле урын.
бәлки аны Татнефть үз карамагына алып, шундый музей оештырды. Шәһәр халкы өчен безнең Казаныбыз нефть республикасының баш каласы, әмма мондагы халык нефть турында бер нәрсә дә белеп бетерми. Әлбәттә, инде яңа бистә зираты, аның капкасын, элекеге тарихи капкасын кайтару кирәк. Ул вакытта гына зиратыбыз бистә кинлеге белән тоташыр. Һәм тагын бер момент, монда иске бистә белән яңа бистә тоташу урыны ул Фатхуль Нурамы Әҗим мәчете. Киләсе елларда аны төзекләндерү башланачак һәм дәүләтнең моңа игътибары бар һәм алар менә Кабан күлен Идел буе белән берләштерергә телиләр.